Без менә хәзер бер айдан билгеләп үтәчәкбез. Татар театрының 110 еллыгы дип, әйме, 1906 елның 22 декабрендә Казанда куелган 100 спектакльне без әйтәчәкбез беренче дип. Шушыны үткәрәбез, бүген алданып яшибез һәм үзебезнең зыялылык, үзебезнең культуралыкның тарихын бик тарайтабыз. Ә гәрчә беренче спектакльләр инде Кырымда 1871 елда ук куелган. Ягъни моннан 150 ел элек куелган. Без шуңа күрә, әгәр дә үзебезне зур милләт итеп күрсәтәсе килсә, мәгърифәтле милләт, зыялы милләт, культуралы иттереп күрсәтәсе һәм бай тарихлы итәсебез килсә, без сөйләшергә тиеш идек бүген. 150 еллыгын үткәрәбез дип татар театрының. Без үзебез кулның фәлән бармагын чабып ташлап, аякның фәлән бармагын ташлап, балып чабып ташлыйбыз, үзебез, үзебез. Ә аннары бердәмлеккә чакырабыз. Бәй, кисеп ташлама, башта ниткәнче бармакларыңны кисеп ташлама. Менә шушындый милләт без. Юк, җәмәгать, безнең тарихыбыз алай сай түгел. Безнең театрыбызга 150 ел, ә беренче газета чыга башлаганга инде 140 ел дип кычкырырга тиешбез. Ләкин кычкыра белмибез. Маңгай тар, маңгай тар. Кеше гаепле түгел, Мәскәү гаепле түгел. Үзебез гаепле. Гыйлем булмау гаепле.